Кайынкай балалар бакчасындагы музейда һәр экспонатны күз карасыдай кадерләп саклыйлар. Биредә район тарихына кагылышлы истәлекләрдән башлап, элекке эш коралларына кадәр бар. Музейның тарихи йорт дип аталган залында әби-бабайдан калган көнкүреш кирәк-яраклары саклана. Biz монда балалар белән һәм әти-әниләр белән шундый истәлекләр әйберләрне җыйганыйк, рубельләр, старинные предметы, самоварлар китерделәр. Һәр йортта булган сандык, шиккән сөлгеләр, каба арчыклар, сырлы бәләк кебек yetkәрләр белән танышырга мөмкин. Күп еллар элек шушы бакчага йөргән балаларның фотосурәтләрен туплаган альбомнарны да саклыйлар. Без патриотизма, без нашего военного отношения, без нашей памяти к нашим воинам, нашим освободителям, конечно, мы не можем воспитать наших детей. Икенче зал сугышчан дан исеме астында эшли. Кештәләрдә хәрби киемнәр, якташ сугышчыларыбызның хәрби бүләкләре, фотосурәтләр саклана. Экспонатларны Зәй халкы бакча коллективы туплаган. Бакчада үткән белән бүгенгене тоташтыра торган тарихи почмак булуына сөенә алар. Алга таба да музейны баетып, тулыландырып торырбыз диләр. Адилә Бирханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре.